Истән чыкмый монда минем күргәннәрем, Шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем, Абый белән бергәләшеп кара җирне сука белән ертып-ертып йөргәннәрем. Абау, Ризәлә, син Тукай абыйның шигырен укыйсыңмы? Әйе, менә телефоннан таптым. Вәт аларның кечкенә чагында кызык булган, җирне сөргәннәр сука белән. Хәзер дә сукалаучы яклар бар бит. Шулаймы? Әйдә, киттек, хәзер танышырбыз. Хәерле көн, дуслар! Без бүген атаклы Шәле авылында. Бу авыл республикада зурлыгы буенча икенче урында тора. Никадәр җырлар җырланган, никадәр матур шигырьләр багышланган Шәле авылында. Һәм без бүген биредә үзенчәлекле бер шөгыль белән таныштык. Биредә менә шушылай бакча сукалыйлар икән, сука белән. Аның бөтен нечкәлекләрен безгә Алла бирсә хәзер сөйләп бирәчәк Зәйтүнә апа Фатахова. Зәйтүнә апа, исәннәрмесез? Исәнмесез, исәнмесез, хәерле көннәр. Зәйтүнә апа, без менә шулай югалган шөгыльләрне барлыйбыз. Инде ниһаять Шәлегә дә килеп җиттек. Сез безгә бүген сука белән җир сөрү турында сөйләрсез бит инде? Әлбәттә. Мин бу шөгыльне бөтенләй юкка чыккандыр дип уйлама әйтмәс идем. Безнең авылда күп кеше шушының белән бәрәңгенең төбенә өя. Әйе, нәкъ шулай. Менә Лаеш Әйе. районында, Питрәч районының кайбер авылларында менә әле һаман да шушылай җир сөрәләр икән. Шуның турында ишетеп, Әйе. махсус килдек сезнең янга. Әбекәй, ә бу сукага ничә ел? Бу сука инде, сеңелем, бик күп еллардан бирле эшләнгән. Моңа инде 40-50 еллар бардыр. Күршебез Әмир абыең моны ясады. Ул үзе бик оста тимерче иде. Мәрхүм, авыр туфрагы җиңел булсын, үлеп китте, хәзер исән түгел. Үзе исән булса, ул аны бәйнә-бәйнә үзе дә сөйләгән булыр иде, һәрбер шөребен, һәрбер нәрсәсен. Әбекәй, ә бу нәрсә? Бусы аның ерып бара торган ергысы. Менә бәрәңге арасына куясың дагын, и шушы җиреннән тотып, шул бәрәңгене ике якка өеп бара бу. Ә таяк нәрсәгә? Бу таяк түгел. Бу бик тәген күренекле шыбыркы бу. Бу безнең бабай әтиемнең әтисеннән калган шыбыркы бу. Күрәсезме, аның даже сабы дагын бамбук агачыннан эшләнгән. Әбекәй, моны шартлатып карыйм. Мөмкин. Рәхим ит, кызым, менә шартлатып кара әле. Сез уйлыйсыздыр, бу шыбыркы монда нишләп куелгандыр дип. Тартып баручы кеше, әгәр дә арып китсә, шул шыбыркы белән бах биреп аласың аңа. Шуннан ат шикелле үзеннән үзе йөгерә ул. Шуның өчен куелган. Ә менә бу бау нәрсәгә? Ул бауны як-яктан, әгәр дә авыр булса, бер генә кешегә алып бару, ике кеше як-ягыннан тотып бара. Ул арттан тотып баручы кешегә дә җиңелрәк була, сөреп баручы кешегә дә и кыр яннан барган кешегә дә җиңелрәк була. Бу сукада эшләр өчен күпме кеше кирәк? Әгәр дә тартып барыр өчен җиңелрәк булсын дисәгез, 3 кеше җитә. Кеше булмаган дәвердә 2 генә дә кеше җитәргә мөмкин. Ул вакытта инде сөрүнең, буразнаның тирәнлеге үзенә күрә сайрак булырга мөмкин. Әгәр дә кеше күбрәк булган саен, аны тарту кеше күбрәк була. Менә буразнаның аралары тирәнрәк була. Әбекәй, ә менә бу сука белән бәрәңге утыртырга буламы? Бу сука белән бәрәңге дәген утыртырга була. Үзебезнең дәген моның белән утыртып караганыбыз булды бәрәңгене. Башта бәрәңгене итеп барасың, шушылай иттереп, бәрәңгене салып барасың. Икенче ягыннан килгәндә бәрәңгене күмдереп барасың. Ә бу яктан булган нәрсәгә тагын бәрәңге салып барасың. Ул бик җайлы, хәзер генә кулланылмый. Бәрәңгеләрне бит күп итеп утыртмыйбыз. Әбекәй, ә сез балачакта бу сука белән эшли идегезме? Әйе, эшли идек, яшь вакытта дагын. Безнең өчен ул бик җайлы иде. Бәрәңгене син кыр як-яктан мутик белән кырыйга өеп барганчы, бу бит тиз эшләнә торган эш бу бик тәген. Әбекәй, эшләп карыйбызмы инде? Эшләп карыйбыз, әйдәгез әле, кызлар. Яшь вакытларны мин дәген искә төшерим әле. Монда барган вакытта, кызлар, беләсезме? Нинди нәрсәне күз алдына китерергә кирәк? Теге кысла белән торна шикелле түгел, тигез итеп, икегез дәген тигез итеп, матур итеп тартып барырга кирәк. Әгәр дәген тартып бармасагыз, бу барып чыкмый. Табибате җанга шифа бирә, һәр кешесе бик тә ягымлы. Күңелләргә изге хисләр өсти, елга суларының агышы. Эх, Шәле авылы, моңлы сайрый кышлары, болыннарына барсаң, чәчәкләре җиләге. Балкышлары, болыннарына барсаң, чәчәкләре, җиләге. Әбекәй, бу эш безгә бик ошап китте. Сукасы җиңел. Җирне көрәк белән казыганчы, сука белән җиңелрәк түгелме? Әлбәттә, җиңелрәк. Менә күрсәтим әле мин сезгә, ничек әйбәт кенә бара ул. Үсә кукурузлары, сөйгән фирма кызларын. Лилә, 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 ләү. Менә. Субханалла, карап тордым, машалла, әйме йөгереп кенә йөрисез кызлар шикелле. Яшегезне әйтсәм ярыймы? Әлбәттә, нәрсәгә яшәрергә дигән. Безнең Зәйтүн апага җәмәгать 65 яшь, аңа әлбәттә берничек тә үз яшен биреп булмый. Э, сез бит Зәйтүн апа үзегез шәһәрдә яшәгән э, кеше әйме һәм әтиегезне карарга ничә ел элек кайттыгыз туган авылыгызга? Җиденче елыма китте, әти олы булу сәбәпле, әтине карарга авылга кайттым. Әй, әтиегезгә 100 тула инде Алла бирса. Әтигә тагын 8 айдан Аллаһ бирса 100 яшь була. Әйе, күрергә язсын ул Амин, шулай көннәрне дә. булсын инде, әйе, әйе. Зәйтүн апа, Шәле гомергә бит инде ул данлыклы булган. Сезнең балачакта да авылыгыз менә бүгенге шикелле зур, шундый гөрләп тора идеме? Ну, элекке вакытта инде зурлыгы буенча ул зур иде, но хәзер инде ул бик тәген зурайды. Монда хәзер элек э, юллар юк иде. Бер яктан икенче якка чыгып булмады күршегә. Хәзер ташлар җәйделәр. Менә безнең урамга асфальт җәйделәр хәзер әле менә шушы көннәрдә генә. Авыл бик тәген үзгәрде. Бездә яшьләр китмиләр шәһәргә. Ә аннан соң бит әле Өйләр салып. сезнең авыл нәкъ менә шөгыльле булуы белән аерылып торган. Монда катык та сатканнар ясап, кортын да, эремчеген дә Казанга алып барып Әйе, әйе. сатканнар, шәл дә бәйләгәннәр, Әйе. яшелчәсен дә үстергәннәр. Менә бу традиция бүген дә сакландымы? Бүген дә саклана. Яшьләрнең күбесе сыерлар, хайваннар тоталар. Алар тоже шәһәргә барып, үзләренең э, үзләре эшләгән продукцияләрен саталар шәһәрдә. Хәзер инде атларга утырып тору түгел, атларга утырып түгел, җәяү түгел, үз машиналарында йөриләр. Зәйтүн апа, аннан соң шуның белән бергә бит әле сезнең авыл бик актив рәвештә мәдәни тормышын да алып бара. Фольклор ансамблегез бар, әйме, сез анда йөрисез дип беләм. Әйе, мин кайткачтын дагын инде э, авылда фольклорның ансамблінің җитәкчесе клубның мине чакырды. Әйе. Күңелсез булмасын дип дип әйтүедер инде, теге шәһәр тормышына ияләнгән кеше. Мин бик тәген теләп риза булдым. Мин э, бала чагымнан ук э, артистка булырга хыялланган идем. Ул тормышка минем ашмады. Шушы мин 59 яшемдә шушы нием тормышка ашты минем. Әйе, артист булып Әйе, киттегез. артист булып киттек. Теге зур сәхнәләрдә булмасак тагын, үзебезнең клуб сәхнәләрендә Балкышларга бардык, Азнакайларга бардык, Шатыртауларга. Шулай иттереп менә йөрдек. Әле дә генә йөрибез, Аллага шөкер. Зур рәхмәт сезгә, Зәйтүн апа, безнең өчен шундый яхшы мастер-класс үткәрдегез. Беренчедән, балалар өчен дә әйме. Икенчедән, без сезнең авылны, сезнең янга килеп, сезнең авылны күрдек. Искиткеч җәмәгать, чынлап та Шәле бик матур, зур авыл, тезек авыл. Юкка гына инде ул республикада зурлыгы буенча икенче урында түгелдер. Һәм ачык халык яши биредә. Шуңа күрә кунакка килсеннәр, әйме, Зәйтүн апа, Шәлегә. Әйе. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Безне үз итеп, шушылай итеп килгәнегез өчен. Чакыруыгызга рәхмәт. Чакыруыгызга рәхмәт сезгә дә. Ә бүгенгә безнең тапшыруыбыз азагына якынлашты. Безнең белән калыгыз, безне карагыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Без бүген яңа сүзләр өйрәндек. Аркан, чыбыркы, сука, калак.